Бит юкса барсында үзгәртү, шул кадәр ихтимал минутта дәшәм дип ымсынам. Һәм тынам, тынлыктан мәгънәле сүз юкка. Юк-юкта син мине искә ал, сагынып телгә ал, юк-юкта бер этер таба алмыйм, бер бөтен. Арада тынлык һәм күп нокта. Онытма, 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 мин синең җандагы иң тирән җиләрдә. Кирәкми бу соры дөньядай кояшсыз яшәргә, ирәнмә. Ярдә шатнама кыш әле, кырлачның кояшы күз кыса гыйнварга. Бит юкса барсында үзгәртү ихтимал дөньяда. Әлегә